Быйыл белем бирү учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итүгә миллиард ярым сумнан артык акча бирелә. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчалары коймалар белән тотып алына, махсус капкалар ясала, ашыгыч хәбәр җиткерү җайламалары куела. Җәен бу чараларны оештыруга зур игътибар бирелә. Кнопка. Это БРО-4. Это отвечает за связь. Түймәгә басы 5 минут үтүгә Росгвардия хезмәткәрләре килеп җитә. Казандагы 149-нчы мәктәп кеше ныгытманы хәтерләтә. Һәркемне бина эшенә катгый тикшереп уздыралар. Капка янындагы турникетта металл әйберләрен тикшерәләр. Шунда ук САК пункты урнашкан. Биредә видео күзәтү камералары, янгын сигнализациясе җиһазлары куелган. САК хезмәтчесе барысын да күзәтә, тикшерә. Көтелмәгән гадәттән тыш хәл килеп чыкса, тавыш бирү сигналының урынын ачыклый. Мәктәптә дә, читтә дә барысы да тулы контрольдә. САК пункты белән директор бүлмәсендә видео күзәтү, ашыгыч хәбәр җиткерү системасы, мониторлар куелган. Просто включается. Раз. Сигнал системасы лицей ішінде де тышта да бар. Хәбәр җиткерү җиһазларын алыштырдык. Лицей территориясында да ачык ишетелә. Казандагы 29-нчы гимназиядә 250 бала укый. Өлкәннәрне бина эшенә кертмиләр. Ата-аналар балаларны кирү юлында каршы ала. Һәр баланы, әти-әниләрне сакчы йөзләреннән таный. Смотри, кто заходит? Открывает дверь. Незнакомо. Поднимает руку, спрашивает. Какой вопрос? Bir yıl içinde Kazan'ın barık bilim biri uçurjenileri korkunçsızlıkka kompleksli tekşürü uzdu. 400 obyektda yana haber җиткерү җайланмасы tüymeleri koyuldu. 80'den artık ütkörü punktu cihazlandırıldı. Sakçılar da saylap alına, katı talepler koyula. Şəxsi sak portretlerine ayrım talepler var. Hukuk saklау organları aşağı tekşürü uzalar, lisenziya alırga teyişler. Bunun için bilim biri uçurjenileri saklау boyunca konkursa katnaşalar. Мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итү буенча эшләр быел да дәвам итә. 100 мәктәптә ашыгыч хәбәр җиткерү системасы, биналарга кирү юлында контроль һәм идарә итү системасын урнаштыралар. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.